Hicri календар буенча 9 ноябрьдән башланган Мәүлид ае 7 декабрьгә кадәр дәвам итә. Әлеге ай Пәйгамбәребезнең тормышы, аның дөньяга килү көне белән бәйле. 19 ноябрьдә исә барча мөселманнар Мәүлид бәйрәмен билгеләп үттеләр. Башка еллардагы кебек быел да районыбызның бик күп мәчетләрендә Мәүлид ашлары үткәрелде. Шушы көннәрдә шундый күркәм чараларның берсе Түбән Чиркүл авылының Мулла Мөхәммәд мәчетендә дә узды. Бәйрәмгә бик күп кунаклар, күрше-тирә авыллардан хәзрәтләр, авыл халкы чакырылган иде. Чара мәчетнең имам-хатибы Илюс Тимербаевның Пәйгамбәребез Мөхәммәднең тормыш юлына байка ясау белән башланып китте. Мәүлид кичәсендә дугалар уку, тыңлау, дини мәҗлесләр корып, салаватлар әйтү, хәйр дугалар өләшү, бик Раббыбыз һәм аның Рәсүле саллаллаһу алейхи ва сәлламгә карата ихласлыгыбызны күрсәтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллям туган кешене хөрмәт итү булып тора. Мәүлид кичәсе бер-беребезгә карата кардәшлек хисләрен ныгыту, хөрмәт итүне арттыру көнедә. Шушы күркәм Мәүлид кичәсендә шөкренә кылыйк. Дин кардәшләребез белән бергә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә багышлап, һәм бер-беребезгә иминлек, бәрәкәт сорап, дуалар кылыйк. Һәр барчабызга да Аллаһ субхана ва тааляның рәхим шәфкате ятсын. Өммәтебезгә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламның сөннәтенә ияргән хәлдә яшәргә насип итсә иде. Чакырылган кунаклар Илеш һәм Бакалы районнарының имам ахуны урынбасары Галимҗан Мөхтаров, Югары Чиркүлдән Илшат хәзрәт Шакиров, Этәйдән Айрат хәзрәт изге Мәүлид бәйрәменең мөселман халкы өчен әһәмиятен билгеләп вәгазьләр сөйләде. Рәсүлебезне оллап, салаватлар әйтте. Элхамдүлиллаһи раббил галәмин. الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aziz din kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'a şükür, Allah'ın ruhsatı bile biz bütünümüzde şu Mevlid Bayramı'na, Peygamberimizin doğum gününe yığılıştık. Allah'a yurtunda, Allah'a şükür. Allah'ı Rabbime her vakit selamlarımız varıp dursun. Onun sevgili Peygamberine dualarımız varıp dursun. Мәчеткә даими йөрүче хатын-кызлар Әнвизә Мирзакаева, Лилия Ханова, Мәдинә Рамазанова, Вазилә Латыпова, Сәрия Шакирова пәйгамбәрләребезгә багышлап мөнәҗәтләр укыды. Ана ватан вафаты, сине ятим калдырды, сәне Аллаһ үстерде, я Мөхәммәд Мустафа, саллаллаху алейһи, я Мөхәммәд Мустафа, безгә шәфәгать син, я Мөхәммәд Мустафа. Дини бәйрәмнәрнең даими кунаклары әлеге изге йортны салдырган Уфа шәһәрендә яшәүче авылдашлары Фәдиз һәм Венера Шафиковларда бик күп күчтәнешләр, бүләкләр белән кайткан иде. Авылдашлар, барыгызны да сезне шушы бик Мәүлид бәйрәме белән котлыйм. Менә бу айында барыгызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек, барыгызга теләш кешеләре, иман байлыклары бирсен Ходай Муллакаем. Шушылай елда җыелып, исән булып, күп yıllar şulaga мәчетебезнең капкалары гел ачык булсын. Яшьләребезне, балаларыбызны, внукларыбызны барыбызны да үрәтеп, шушы мәчетләргә йөритик. Зур рәхмәт сезгә, менә чын күңелдән барыгызга да зур рәхмәт. Күркәм кичә Пәйгамбәребезнең шәфәгатен өмет итеп, кылган гамәл гыйбадәтләребезнең кабул булуын сорап, ил көннәргә тынычлык, иминлек теләп дуга кылу һәм авыл хатын-кызларның бергәләшеп әзерләгән сый-нимәтләргә бай табын артында тәмамланды.